Өфілі Ислам һәм Мәгариф халыкара форумы үтте. Форумда динге һәм ямгыятьнең тормышына кагылышлы ниндәй мәсьәләләр тикшерелә. Бүген ул хакта һөйләшәбез. Һаумыгыз эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Өфе калаһы беренче Ямият мәсҗиде имам хатибы Әхмәт хәзрәт Әхмәров. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, был форумның төп максаты һәм ниндәй темалар буенча һөйләшүләр барган, кыскасы безне таныштырып үтәгез инде. Бұл форум инде бір ел гына үтмәй, ул уже менә безнең системага һалынды, Аллага шөкер. Форумның оештырусы, башлап ибәрүчесе ул безнең Шейхул Ислам Талгат Сафа Таджуддин, Үзәк дини назаратының председателе һәм дә муфтие. Нинди максаттан? Максат безнең бергәләшеп йыелу һәм дә ислам һәм мәгърифәтселекте инде арабызда үстерү. Шуны әйтеп әйтәм, монда Үзбәкстан кил, Урта Азия гомумән, монда Үзбәкстан, Казакстан, Кыргызстан, шулай ук араб илләреннән дә булды. Безнең ата-бабаларыбыздан ислам диненең бер юнәлештә барабыз. Без бөтенебез, менә төрки халык, инде фарси халык, без бөтенебез Ханафи мәзһәбе буенча барабыз. Менә бу Ханафи мәзһәбе буенча ничек итеп укытырга, ничек итеп яшьләребезне дөрес ислам динен аңлау хакында барды. Менә беләһегезме, ислам дине ул үз әйбер менән бәйле. Менә шәригать үз әйбергә таяна. Беренчеһе ул гыйлем. Менә гыйлем булмаһа, төрле менә экстремизмлар килә, радикализмлар килә. Менә гыйлем бул беренчеһе. Икенчесе бул гыйлем менән гамәл итү. Һәм өченчесе ул ихлас. Ихласлык булырга тиеш. Әгәр дә менә бул үз әйбер булдымы, ул ислам дине камил дигән. Камиллаша. Әгәр дә береһе генә булмаһа, инде ислам дине хилафлык барлыкка килә. Менә безнең максат, асыл максат ул безнең яшьләребезгә дөрес ислам динен аңлавы. Менә беләһегез, менә экстремизм дип әйтәләр, радикализм дип әйтәләр, терроризм да дип әйтәләр. Кайдан килә ул? Иң беренче ул белмәүдән. Ул менә ислам диненең асылын белмәй. Нисек белмәй, чөнки безнең менә беләһегезме, совет заманларында, атеизм вакытларында күп мәсетләр, онда христианларның сиркәүләре ватылы емерелде. Югалткан бу сынапта 70 ел дәверендә, 70 ел эсендә, һәм бу этеп үтмәгән, шулай бит. Ул имамлар һөргөнгә ибәрелгән. Шуның өчен дә безгә кайһы бер акыллы кешеләр дип әйтәйем, безгә үзенең ислам динен ничек итеп аңларга өйрәтә башланылар. Менә 90-нчы елларда менә төрле илләрдән кирә башланды бу әйбер. Аңлата башлады, булай тегеләй инде безнең үзебезнең асыл гыйлемебез, асыл динебез бар. Ул да инде ата-бабалардан килгән динебез. Ул да бит ата-бабалар вакытында унда нидер һораулар сыкмаган. Экстремизм, терроризм дигән әйбер һич булмаган. Инде ул әлеге вакытта менә бу үзебезнең менә бу басманы, менә яшьтәр басмаһын һәм ата-бабаларның басмаһын бу матур итеп уны төзү генә түгел, уларны тагындан ныгайту. Бәйләнеш булдыру, шулай бит. Бергә бердәм булу максатына. Сынапта бүген яшьтәр исламда инкар итеп әйтеп булмай. Яшьтәр күпләп исламга килә, мусулман динен кабул итәләр. Әмма бuna һәр әйтмешләй, сынапта белем етәрлекме бuna бында яшьтәрдә? Белем етерлек дип әйтә алмыйм. Чөнки нинди кимәлдә җитмәй белем? Нинди кимәлдә бер яктан әйткәндә, рухи кыйммәтләребезне белмәгезме? Менә экстремизм шулай ук булмаган өчен менә үз әйбер бергә кеше. Беренчеһе ул ислам диненең нигезләрен. Әдгенә булһа Аллаһ кем ул, ничек итеп ышанырга? Менә ислам динендә шунда менә ике хак бар, шуны әйтәм. Аллаһ хакы бар, ул һинең тоткан уразамы, намазмы укыйң, һәм кеше хакы бар. Менә кеше арасында булган мугамәлә бар. Бу ислам динендә ике әйбер. Нимәһе бөегрәк? Һораһагыз, әйтәм, кеше хакы бөегрәк. Аллаһ хакына караганда. Ни өчен? Чөнки Аллаһу Тәгалә каршыһында кеше Аллаһу Тәгалә үзе һине теләһә гафу итер, теләһә гафу итмәс. Әмма Аллаһ әйтә: "Миннән һорагыз, мин һезгә гафу итермен" дип әйтә. Минең мәрхәмәтем бөек дип әйтә. Һезнең гөнаһларыгыз миңа карата. Минең өчен бер тудан да түгел дип әйтә. Һез миннән һорагыз, мин һезгә гафу итермен ди. Әмма кеше хакы бар. Менә кеше хакына Аллаһ кермәй. Әгәр дә һин кешене рәнҗеттең икән, кешене эшләттең дә акча түләмәнең икән, насар һүз әйттең икән, гайбәт һөйләнең икән, ул вакыт инде ул кеше гафу иткәнсегә тиклем Аллаһ гафу итмәй. Шуның өчен арабызда
булган мугамәлә дөрес булырга тиеш. Бер-беребезгә рәнҗетмәскә тиеш. Бер-беребезне дөрес үлфәт мөхәббәттә яшәргә тиеш. Менә ислам дине асылы шул. Асылы шул. Икенчеһе ул үзебезнең традицияләрне белү. Ягъни үзебезнең йолалар. Йолаларны белү. Бу милли йолалармы, әллә тап ислам дине йолалармы? Бу милли йолалармы? йолалар. Һәр милләттең үзенең йоллары бар. Бұл йолларны белергә кирәк. Менә без башкорт халкына әйткәндә, йоллар беләбезме? Менә мин Юрматы ырыуынан мин үземнең йолларымны беләмме? Кемдер инде ырыудан үзенең йоллар нисек итеп менә кияүгә сыгалар, нисек итеп димләйләр, нисек итеп яшәйләр. Унда теге семейный ценностьлар, гаилә кыйммәтләре, бүтән әйберләр бездә бар. Моны шунла белергә кирәк. Ислам динендә барлык мусулмандар да бер үк шундый дини традицияларга буйсына түгелме, димәк? Юк, безнең ислам дине ул менә безнең традициялар ул каршы килмәй. Хәтта ислам динендә шундай дип әйткән, әгәр дә һезнең традиция нисек йолалар ислам диненә каршы килмәһә, ул вакыт уны моннан хөкем итегез дип әйтелгән. Ягъни без үзебезнең йолаларыбыз белән хөкем итәргә тиешбез һәм дә уларга тотынып яшәргә тиешбез. Ул икенчеһе булды. Әмма әгәр дә ул каршы килә икән, менә кайбер менә элек арапларда шулай булган, кровный месть дип әйтәләр. Бу йолалар ислам диненә усалу ул каршы килә, шуның өчен улар белән без мугамәлә кылмайбыз. Беренчеһе булды ислам динен аңлау, икенчеһе йолларны белү, өченчеһе үзебезнең тарихыбызны белү. Менә үзебезнең тарихыбызны караганда, менә карагыз, менә мин беренче Ямир мәсәлән имам хатибы, менә шул вакытта 37нче елларда совет заманнарында никадәр мәсҗидләр кырылды, никадәр имамлар кырылды. Шулай бит. Менә Гитлер нимә дип әйткән? Гитлер менә листовкалар хатта ебәргән. Безнең мусульман халкыбызга, башкорт халкына ебәргән дәүләткә каршы килегез дигән. Әмма Абдурахман Расулов, бөек шәхес Зайнур Расулның улы, муфти, шунда турып фашистский Германияга джихад дип әйткән. Без үзебезнең геребездә яшәйбез. Бу безнең ватаныбыз дигән, һәм дә без каршы торырга тиеш, бергәләшеп душманга каршы торырга тиеш. Бу хатта шундай сәяси кимәлләрдә лә изге яу дип аталмаган, шулай бит. Әйе. Шуның өчен дә менә без ничек әйтергә, менә бергә, бердәм яшәү, үзебезнең тарихыбызны белү, Гомумән, беренче тапкыр белү дигән һүзне әйттегез, димәк, ислам һәм мәгърифәтчелек уларның араһында тигезлек билдәһе куярга мөмкин? Исламда та мөмкин. Ислам һәм мәгърифәтчелек улар бергә барырга тиеш. Әгәр дә береһе генә кимселекле булһа, ул вакытта инде ислам динендә камил булмаясак. Кайдалар ниндидер урында хилафлык туу мөмкин. Буна һез экстремизм, радикализм дигән һүзләрдә әйттегез. Буна ошо белем һәм мәгърифәтчелек менән ошондай ямһез, ямгатыбыздагы насар күренешләрдән котылып булырмы? Экстремизмдан, радикализмдан? Була әлбиттә. Әлбиттә була. Элекке вакытларда менә мин үзем пенитенциарный учреждение дип әйтәләр. Инде пенитенциарный учреждение ул менә төрмәләр. Төрмәләрдә безнең төрмә инде ул исправительный учреждение. Төрмә дигән һүзне дөрес аңларга кирәк. Бар менә СИЗО дигән әйбер, бар менә исправительный учреждение, колониялар дигән әйбер. Менә унда яшәйдер, төрле сәбәпле унда эләгәләр инде. Һәм шунда ислам төзәтү урыны дип әйтәбез, шулай. Төзәтү урыны. Һәм дә шунда ислам динен кабул итәләр. Ягъни менә ул дөресен әйткән зур бер мотивация. Ихлас күңелдән. Ихлас күңелдән кабул ителәр. Менә шул бер мөһим. Кемдер ихлас күңелдән кабул итә, шунда бар. Кемдер инде приспособленец дип әйтәләр. Ягъни ислам динен булай гына кабул итәләр дә, ни өчен? Чөнки менә шулай уңайлырак. Уңайлырак, әйе. Әмма мин әйтәм инде ихлас күңелдән кабул иткән кешеләргә менә без аңлатабыз, дөрес итеп аңлап традицион исламды аңлап яшәргә. Һәм холык төзәтүгә булышлык итәме бу? Әлбиттә. Әлбиттә, ул төрле насарлыктан, насар гамәлләрдән, хәтта насар фикерләрдән китә. Һәм унда Кур'ан укырга өйрәнә, унда әдәп, әхлак өйрәнә. Һәм дә шулай дип әйтә, Аллага шөкер әле, мин монда эләктем дип әйтә. Шундый кешеләр бар. Һәм унан сыккас, карагыз, әмма иртәгә мин никах укыйм.
Менә мен бүген генә килде, бер егет әйтә, минем никах укыгым килә. Ул берничә ел элек. Бу әлеге телгә алынган учреждениелар. Сынап, шулай, мин касан уларга күрә никах укый буларга. Улар бала таба, уларның гаилә коралар, бала табалар, эшләйләр. Әлбиттә мин күрәм был безнең эшебезнең нәтиҗәһен. Менә бу нәтиҗәләр ул инде ул шул ерләрдә лә дип әйтәм. Менә һәм дә безнең гражданский обществоларда был әйбер бар. Шуның өчен менә шундый форумдар, шундый конференциялар ул безгә тик яхшылыкка гына өндәй. Шулай итеп, бұл форум һөҙөмтәһендә ниндидер фикер алышыулар дөйем йомғаҡ яһалдымы? Бер йомғаҡ соглашение төҙөлдө. Соглашениеның асылы шул булды. Бергә булырга, берҙән булырга һәм дә дөрөҫ йүнәлештә үҙебеҙҙең ата-бабаларыбыҙҙың традиционный ислам дине буйынса йәштәребеҙҙе уҡытыу. Шул маҡсат булды асылы. Яшьтәребеҙҙе уҡытыу тигәндә, беҙ иһә имамдарҙы ла мөғәйен күҙ уңында тотабыҙҙыр. Имамлар да бар. Уларға ла менә безнең Исламский университет, Исламский университет менә Үҙәк дини наратлыҡ унда безнең переквалификация имамлар бар. Сөнки әлеге ваҡытта имамлар инде ҡарт бабайлар, инде альхамдулилля Аллаһу алмаш кәрәк, шулай. Алмаш кәрәк. Дөрөҫ әйтәһегеҙ. Менә алмаш кәрәк булғас, инде без уларҙы әҙерләйбеҙ, инде уларҙы уҡыталар, уларға өйрәтәләр. Ниҙер аңлашылмаҡлар булһа, һорауҙар төрлө була. Улар инде ундағы уҡытыусыларҙан һорап, киләсәктә үҙҙәренең мәсеттәрендә шулай юҡ балаларҙы һәм дә мәғрифәтселек кеше мәшғүл буласаҡ. Сөнки мәғрифәтселек менән генә кешеләрҙе әдәпләндереп булыра һәм дә төрлө менән радикал ағымдарҙы мәғрифәтселек менән генә үҙгәртеп була. Мин шулай итеп әйтәм, төрлө менә правоохранительный органлар бар. Правоохранительный органларда улар кәрәк, әммә ләкин берҙәмлек менән еңеп була бу. Улар гына еңә алмай була әйберләрҙе. Улар менән генә булмай. Ул иң беренсе күңел эше. Кеше мөхәббәт менән дингә килергә тейеш. Дингә килеп, кешенең мөхәббәте үҫергә тейеш. Үҙен яҡындарына, ғөмүмән кешегә, халҡыбыҙға, унда хатта милләт тә ҡарамай, ул да дин дә ҡарамай. Менә пәйғәмбәребеҙ Мөхәммәд саллаллаху алейһи ва саллям әйтә: иң яҡшы мусульман шул, кем кешеләргә изгелек теләй. Ул бит дип әйтмәй, мусульманмы, унда христиан башҡа, кем кешеләргә изгелек теләй, һәм дә бер ниндәй ҙә уның көнләшеү, хосут дигән әйбер юҡ дип әйтә. Яғни алдан әйтеп үтеүегеҙсә, кеше хаҡы иң юғары хаҡ булып тора. Әлбиттә. Ҙур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Шулай итеп, хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла Өфө ҡалаһының беренсе Йәмиғ мәсете имам хатибы Әхмәт хәҙрәт Әхмәров булды. Өфөлә үткән Ислам һәм мәғариф форумының һөҙөмтәләре тураһында һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт. Һау булығыҙ.